Вакытлы эш вакытында яхшы. Ул балалар алмашу сәбәпле 3 яшь ярымга кадәр күршеләрендә үсә. Шанмаслык хәл шулай бит. Ә мәктәптә укыганда сыйныфташларына һәр тәнәфес сайын җырлар башкара торган була. 3 яшендә миллион алыхру җырын яттан җырлап йөри. Математиканы яхшы белсә дә, җыр юлын сайлый. Һәм әлеге җыр юлыннан атлаучы кыю һәм нәфис кунак бүген ачыктан ачык әңгәмәгә дә әзер. Серләрен ачар микән? Менә хәзер беләбез. Рәхим итик. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бездә бүген кунакта Башкортстанның һәм Татарстанның танылган җырчысы, күп кенә премиялар лауреаты Альбина Килдиярова. Хәерле көн, мөхтәрәм кунагыбыз. Ассаламу алейкум, хөрмәтле Ильяс һәм әлбәттә Мәйдан телеканалы тамашачылары. Ва алейкум ассалам. Сез җырчы Альбина, алып баручы. Сездә искиткеч имидж. Әйтерсең дә сез Башкортстанның Дженнифер Лопесы. Чынлап та шулай. Бүгенге ирешкән уңышларыгызга сез үзегез генә ирештегезме? Әллә инде якыннарыгыз да, дусларыгыз да ярдәм иттеме үз вакытында? Әлбәттә, бундай бәләкәй чактан килгән минем хыялым ул тормышка ашмас та иде, әгәр үзем тырышмасам, әлбәттә. Тырышлык. Минем чөнки бала чактан әниләрем каршы булды сәхнәгә. Шулаймы? Сәхнәдә җырлауыма. Алар бөтенләй мине икенче сферада күрәләр иде бит инде. Врач булыр дип, табиб булыр дип. Шулай да мин үземнең хыялыма тугры калып, бuna шулай үземнекне эшләп куйдым инде. Характер халык дигән нәрсә бар миндә. Әле әниемнәр кабул итте инде бу профессиямны һәм һөнәремә Җайлап күнделәр. Күнделәр. Ярар, сез Башкортстанда бик популяр, танылган җырчы. Татар тамашачысы сезгә ни өчен кирәк? Һәм гомумән репертуарыгызда ничә татар җыры бар? Мин һәрбер җырымны ике телдә яздырырга тырышам. Ике телдә. Чөнки мин әлбәттә безнең туганнар арасында да бит инде татарларыбыз да бар, үзебезнең башкортлар да бар. Шуңа тырышам ике телдә яздырырга, чөнки ике халыкны хөрмәт итәм. Әлбәттә. Без бердән, без дус. Без бергә иң якын, иң дус тел безгә татар теле, башкорт теленә. Шулай бит инде, шуңа да сүз дә юк. Без туганнар. Шуңа һәрбер җырымны, клипларымны да ике телдә эшләтәм әлегә. Әгәр дә инде мөмкинлекләрем булса, инглиз телендә дә, үзбәк телендә дә эшләтер идем, төрек телендә дә, но телне белмим әле. Ярар, булыр әле әкренләп, Альбина, булыр. Әле сез бик яшь. Үз профессиональ эшчәнлегегездә кемнәрне үрнәк итеп аласыз? Бармы сезнең өчен җыр дөньясында ниндидер бер авторитетлар? Авторитет дип, шу безнең инде бала чактан үзебезнең артистларыбызны карап үстек бит инде. Менә иртән торсаң, ул теге сандугач кебек үзебезнең телдә радио уята бит инде, безнең әти-әниләр радио куеп куя торган иде. Шушы радиоларны тыңлап, андагы дикторларны тыңлап, аларның матур мәгънәле безгә теге сүзләр, теләкләр җиткерүеннән һәм инде матур үзебезнең борынгы җырчыларыбызның халык җырларын ишетеп үскән бала буларак, менә шуннан да килгәндер инде дип әйтәсе килә. Ул да булса инде үзебезнең мәшһүр җырчылар гына Фидан Абигафаров, Салават агай Фәтхетдинов, менә без аларның концертларына гел йөргән идек. Магнитогорск каласында мин укыганда, алар елга бер генә килеп китәләр иде. Но шундый концерт биреп китәләр иде без. Менә шушы концертларга йөреп, шулай итеп ничектер сәхнәгә тартылып киттем инде мин. Сезнең биографиягыз белән танышканда шанмаслык хәлгә тап булдык. Чынлап та шанмаслык хәл. Чөнки сез балалар алмашу сәбәпле 3 яшь ярымга кадәр күршеләрегездә үскәнсез. Бу хәл ничек булай килеп чыкты? Шаккаттыргыч хәл. Шаккаттыргыч. Чынлап та бу хәл инде безнең өчен бик шаккаттыргыч та түгел кебек, чөнки без көн сайын шушы сорауга җавап биреп өйрәнгәнбез. Җавап кайтарып һәрберсенә. Без как-то буның белән бергә үскәнбез бит инде шушы хәл, шушы история белән дип әйтергә короче әйткәндә инде тарих кебек. Тарих инде мажара. Мажара. Бала чакта безнең теге әти-әниләр күрше генә яшәгәннәр бит инде. И икебез дә беренче балалар.
Шулай итеп, безне 7 октябрь көнне элек бәйрәм көннәре булганмы ул. Әниләр шул вакытлары җитеп, инде әтиләр алып киткән больницага һәм дәваханага алып барганнар. Анда дәвахана ябык булган. Шуннан инде күрше авылның ниндидер акушер бүлегенә генә барып, шул акушер бүлектә 2 генә бала арасыннан безне бутаганнар. Безне икебезне салганнар бит инде, биркалар ялгыш куелган дип, шундайрак хәбәр йөри инде. Бу вакытлар сезнең хәтерегездә калдымы? Күршедә үскәнне бераз гына хәтерлисезме үзегез? Ул вакытта күршедә үскән вакытларда безне алмаштырып алгачтың, минем күрше әнием безнең икебезне дә алып качкан. Күкрәк сөте имезеп үстергән әнием безне алып качкан. Чөнки мине үстергәч бирәсе килмәгән. Теге кыз үзем таптым дип икебезне дә. Менә уже теге башта китә башлый бит инде, шулай каңгырганнар инде. Шуннан безне алып качкач, менә инде уже ансын минем истә безне шул милиция машинасы белән килеп алып кайтып, айырып алып кайтып китте минем үземнең әнкәем уже. Мин монда белмим инде, көләргәме, көлмәскәме, бер урында көләсе килеп китә, ләкин шундый гыйбрәтле дә хәл. Сезнең күңелегездә нинди хисләр? Әллә өйрәнелгән. Өйрәнелгән булды, күнегелгән. Хәзер сезнең инде 2 әниегез, 2 әтиегез бармы бүгенге көндә? Ничек яшисез? Дус, тату? Кайда йөрсәм дә шулай дип әйтәмен. Сәхнәдә җырлаганда да, җырымны да һәр вакыт аларга багышлап җырлыйм һәм әйтәм, минем 2 әнием бар, 2 әтием бар. Мин аларны бүлмәйм, һәр вакыт икесендә бергә матур итеп яратырга тырышам һәм һәр вакыт кайтканда авылга мин күчтәнәчләр белән аңа кирип чыгам, сөйләшеп утырып. Менә бит афәрин, бик күркәм гадәт. Сез бала чакта 3 яшьлегездә вакытта ук инде миллион алых рожерын яттан җырлап йөргәнсез. Шулай гаҗәпләндергеч бер хәл. Шулай ук бер факт бар. Мәктәптә укыганда һәр тәнәфес саен диярлек сыйныфташларыгызны менә шунда утыртып тамаша иттереп төрле җырлар башкара торган булгансыз. Менә шушы хәлләр, шушы фактлар сезне җырчы иттеме? Кайдан җыр юлын сайладыгыз шулай да? Бала чактан ничектер мин җыр яраттым, сәхнә яраттым, игътибар яраттым дип әйтергә микән. 3 яшьтән бит. Бәлки чакта мин исләмим инде бала чакны. Әниемләр әйтә инде, күрше әнием әйтә, утырышка басып, торасың да җырлыйсың, күлмәкләреңне киеп күрсәтәсең, мода күрсәтәң. Ну беренче бала булгач аларга кызык булгандыр инде, тоймаганнар, шул карап минем белән сокланып, шулай үстергәннәр. Сезнең бер яшел дәфтәрегез булган. Беренче укытучыгыз сөйли. Калын шундый гына яшел дәфтәр. Башка дәфтәрләрен онытса да, ди беренче укытучыгыз әйтә. Мәктәпкә барганда яшел дәфтәрне онытмый иде ул дигән. Дневник ятып калса ятып кала, но бу дәфтәр ятып калмый торган бер кашында. Шул дәфтәрдә булган җырларны бүгенге көндә берәрсен башкарасызмы? Әлбәттә, андагы иске җырлар бит инде. Анда әниемнең ул җырларны язып барган дәфтәре иде ул. Алар табында җырлыйлар иде. Әнием үзе җырларга ярата, ул күңелле кеше ул тоже. Шуннан әтием минем гармунда уйный инде. Гармунда уйный. Мин хәзер сездән сорасам, шул яшел дәфтәрдәге бер җырны башкарып китмәссезме дип, каршы килмәссезме? Юк. Әйдәгез әле. Бер җыр яшел дәфтәрдән, тамашачы көтә. Яшел дәфтәрдән әниемнең яраткан җырларының берсе. Ак чәчәкләр кебек кар ява, хәтерләтеп ямьле май кичен, шымыр чәчәк аткан тугайларда, йөргән идек икәү нур кичеп. Шымыр чәчәк аткан тугайларда, йөргән идек икәү нур кичеп. Йөргән идек икәү нур кичеп. Афәрин. Миңа шундый ошады. Бу яшел дәфтәр хәзер кайда? Сакланамы? Кайдадыр ятадыр бәлки өйдә. Ләкин мин бит инде 8нче класстан ук чыгып киттем өйдән. Безне әниләр авылда мәктәп теге түбән сыйфатлы булса, белем ала алмаслар дип, безне Сибай гимназиясына җибәрделәр инде. Сибай бәлки генә бездә кала бар. Сибай Ураллар ягында. Менә шушында без 11нче классны биттек инде. Сез нәрсә белән генә шөгыльләнеп карамагансыз, нәрсәләр белән генә кызыксынмыйсыз? Мине гаҗәпләндерде сезнең дизайн белән шөгыльләнүегез, һәм инде үзегез ялгышмасам костюмнар да тегәсез икән. Тагын иҗатның башка якларында яңа үрләр яулау планнарына аппетит бармы бүгенге көндә? Бар. Мин үзем менә шундый кеше теге русча әйтмешләй, разносторонний.
Күп кырлы, Әйе. күп яклы кеше. Нәрсәгә тотынсаң да урын җиренә җиткереп эшлисе килә, теге бер эшне башлап, икенчесен ташлап китәсе килми бит инде. Менә әлеге вакытта мин чәчне тигез әйтә торганга укып алдым, сертификат алдым. Әйе, чәчләрне теге оздоровление волос дип атала бит. Кератин белән тигезләтеп чәчләрне теге тырпайып торганнарын алып ташлыйсың. Бигрәк әйбәт. Бына ул бөтен җирдә дә кирәк. Үземә тоже кирәк, потому что мин үзем бөдрә чәчле кыз. Бөдрә чәчле. Димәк инде сез хәзер туташ, костюмны, чәчләрне барысын да үзегез карап тота аласыз. Сәхнәгә чыгар алдыннан. Универсаль кеше. Костюмнарны әлбәттә күптән үзем тигән. Мин чөнки кәүдәгә белеки генә булгаштың, магазиннарда үзеңә әйберне табып булмый. Шуңа Алтын зур булмый ул. Менә исемә төшердем, уйлап утырадыр. Әйе, бәлки шулайдыр да. Бына машина алдырттым инде мин. Машина алдыртып, шул машинка белән һаман да 2008 еллардан алып үземә күлмәкләрне тегәмен. Афәрин. Менә сезнең монда кемнәр булып эшләгәнегез турында исемлек бар. Сәхнәгә килгәнче Альбина Килдиярова идән юучы, сатучы, пилмән ясаучы, аяк киеме фабрикасы һәм автотранспорт заводы хезмәткәрләре булып эшләргә өлгергән. Әйе. Бу эшләрдән иң яратканы кайсысы иде? Иң яратканы тегү. Балалар аяк киеме тиктек без. Тегү. Ни өчен башта ук музыканы сайламадыгыз? Кыюлык җитеп бетмәде. Әйтәм бит, әниләрем каршы килде. Шуннан мин теге урап аларны алдаштырып барып чыгып киттем. Фатиха булмагач инде күңелегез барбер дә тартмады бу якка. Ирек бирмәде. Ирек бирмәде, әйе. Ул вакытта еще андай замана түгел, теге бар нәрсә теге акчага бәйләнгән. Хәзер бит инде акчаң булмаса җырламыйсың дигән кебек бит инде. Шуның өчен теге ничектер мин барыбер үз юлым килеп чыгар. Әгәр дә чын мәгънәсендә вакыты җитсә, мин булырга тиешмен. Җырчы дип, шундай хыялымны бер кашан ташламадым. Сез бүген Альбина дөньяда нәрсә өчен рәхмәт әйтеп яшисез? Мин һәр вакыт иртән торгаштың, Ходай Тәгаләгә рәхмәт әйтәм. Мин әлеге вакытта исәнмен. Шөкер уяндым. Әйе, шөкер уяндым, таңнарымны күрдем. Аллага шөкер, әти-әниләрем өчен һәр вакыт саулыкларын сорап, аларга теләкләремне әйтәмен, бер туганнарыма теләкләремне әйтәмен һәм миңа көндә яхшы кешеләр юлымда очрап торганы өчен аңа Ходайга рәхмәтләремне укып ятам, укып уянам. Ни өчен сезгә һәр вакыт яхшы кешеләр очрый? Уйлап канагыңыз бармы? Белмим. Шулай туры килә, но һәр вакыт яхшы дип әйтә алмыйм. Әлбәттә була шундый хәйләкәр, астыртын кешеләрдә очрый. Миңа көнләшкән кешеләр, әйе. Но аны теге сразу гына күрмәйсең бит инде ул. Әзрәк аралашканнан соң уже кешене күрәсең, барыбер йөрәк сизә, кем сиңа чын күңелдән кемнеңдер инде ул астыртын үзенең теге пользасын гына эзләп йөргән кешеләр була. Сез ышанучан кешеме? Кешегә тиз ышанасызмы? Мин тиз ышанам. Барысы да минем өчен яхшы кеше ни өчендер. Әкияттәге кебек. Шулай уйлайм мин. Барысын да яхшы дип уйлыйм, но дөнья алай түгел, әлбәттә барысын да күрсәтәйин. Холкыгыз ниндирәк? Минем холкым ничек әйтәм? Алчакмын, кунакчылмын. Йомшак кеше. Бәреп әйтә белмим. Юкмы? Елакмын. Хәтта сәхнәдә әти-әни турында берәр җырлар булсам, әлбәттә күздән яшьләр килеп чыга. Сез әле хисле дә кеше икән. Әйе, хисләр, эмоциялар минем белән менә ничек җитәкче итә. Еш елларга туры киләме тормышта? Да, күп. Аны мизгелләр булгалый шулай. Була, күп кенә була. Була. Чөнки үзем теге нык эмоциональ кеше булгаштың. Мин хатта куаныштан да елап җибәргә магу. Хатта телевизордан кино карап утырганда да, хатта берәрнең куанычын, кайгысын ишетсәм, менә хатта менә соңгы вакыттагы теге төрле хәбәрләр булып үтте бит инде. Барысын да интернеттан карап торасың, елап та торасың. Елап та торасың шулай. Шулай да сез бу көндә үзегезгә төп план иттереп сәхнәдә нинди максатны аласыз? Минем әлеге вакытта төп максатым ул менә минем шәхсән концертым, чөнки мин Уфада беренче тапкыр эшләгәндә әхирәтләрем белән эшләгән идем. Ул инде кияүгә чыгасы иде дигән үзем язган программа. Сценарий бик кызыклы, юмористик программа булды ул. Һәм
әлеге вакытта мин үземнең шәхсән концертымны куясым килә һәм ул уже планлаштырылган 7 октябрь көненә минем туган көнгә. Шуңа Алла берсә шуның өстендә эшләп ятам. Әлеге вакытта җырлар яздырабыз, вообще бушаган юк. Кияүгә чыгасы иде. Бу сезнең бүгенге көндәге хыялыгызмы? Ну, бер тапкыр булдым бит инде. Булсын, бәлки бәхетегез алдадыр, чынлап та. Бәлки, вакыты җитмәгәндер дә, көтәм. Но ләкин әле теге йөрәкне әйләндереп, гашык иттерерлек, күңелемә ятырлык, йөрәгемне әсир итерлек кеше табылмаган әле. Ярый, чырар насыйп булсын. Рәхмәт, шушы урында без әйдәге шәйләр эчеп алып, рекламага да тукталыйк әле. Бездә реклама. Biz инде тәмләп шәйләр içtik. Хәзер инде бераз тәнәфестән соң ашыктан-ашык әңгәмәнең икенче өлешенә дә әйләнеп кайтабыз. Исегезгә төшерәм, бездә бүген кунакта танылган популяр җырчы Альбина Килдиярова. Альбина ханым, кабаттан хәерле көн. Хәерле көн, Ильяс, хәерле көн. Шәйләрегез бик тәмле булды, рәхмәт. Миңа да бик шады. Әйдәгез инде бераз гына тирән шундый фикерле сораулар турында да генә фикер алышыбыз әле. Чөнки хатын-кыз белән ират мәсьәләсе бүгенге көндә күпләрне борчый һәм беренче соравым да шул турыда булыр. Аңлашыла ки, иратлар инде һәр вакыт үз алдына максат куеп тормышны алып баралар. Хатын-кызлар күбрәк йортта пирог пешерә, камыр ризыклар әзерли, яки инде үзләрен кайгырталар, көн күрешне йортны алып баралар. Менә бу сорауга сезнең мөнәсәбәтегез нинди? Ират белән хатын-кыз арасында баланс булырга мөмкинме? Һәм аны ничек табарга? Әлбәттә, бер-берсен аңлап, бер-берсен ишетеп, яшәгән матур парлар, улар баланс таба һәм уны табуы әлбәттә мөмкин. Мин буга ышанам, чөнки күп кенә танышларым, күп кенә матур яшәгән, мин туйлар үткәрәм бит инде, менә шушы туйлар үткәргәндә инде аларның арасында күп кенә матур парлар бик матур яшәп яталар. Әлбәттә, аерылгандары ла була инде, конечно. Но шулай да бына үзем тормышта яшәп карагачтың. Мин әйтәсем килә инде, әгәр дә ир-егет ул чынлап та тыл, опора, терәк була алырлык икән, ул вакытта хатын-кыз рәхәтләнеп пироглар пешереп кенә, балалар карап кына, өйдә яраткан эше белән генә булышып утырырга мөмкин. Инде әлбәттә ялкау ир-егеткә эләксәң, бәлки. Ул вакытта инде хатын-кыз үзе ир булып эшләргә мәҗбүр бит инде. Шуңа да бер ничектә аныга бына андай вакытларда инде хатын-кызга түземлек теләргә генә кала. Монда ситуацияны көйләп буламы? Ират кабаттан үзенә рольне ала аламы дилбәгәне? Әллә инде гаилә җимерелә барамы? Безнең якта әйтәләр, әнә сөте белән кермәгән. Аңлашылды. Дәвам итәргә буламы? Менә шулай итеп, әгәр дә инде ул егетләр гаиләдә тәрбия алмаган икән, бәлки аларны бигрәк ничектер иркәләтеп үстергәннәр, эш күрсәтмәгәннәр, эшләп үсмәгән бала булса, инде ул любой кыз бала булса да, ир-егет бала булса да, эш күрмәгән, нәрсә белән шөгыльләнергә белмәй йөргән балалар, әлбәттә, улар тормыш көткәндә дә шундый булалар. Шуңа да тәрбия биреп, матур итеп үстерергә кирәк, анан гына тора инде уже балаларның менә шу гаиләдә нәрсә күреп үсәләр. Ишканында шул булыр. Мин сезгә бүген карыйм да, Альбина. Сез бер дә курку белгән хатын-кызга охшамагансыз. Бөтенләй дә курыкмый торган кыю батыр ханым утыра безнең каршыда, шулай да җиңә алмый торган куркуларыгыз бармы дөньяда? Ул бит тышкы кыяфәттән генә шулай күренәдер ул. Шулаймы? Чынлыкта эчтән дә бик рәнҗи торган шундый. Мин анда бәлки генә куркак кына кыз утыра. Әйтмәсен. Чынлап та шул куркуымны җиңә беләм мин просто бына. Дөресен әйткәндә, ничектер үземә көч табам, дуалар укыйм, Ходаемнан ирдә ярдәмләр сорап. Ничек әйтергә, менә урамда ятып калгачтың аерылганнан соң. Без бит инде матур итеп гаилә башлаган идек тормыш иптәшем белән. Менә шуннан соң инде миңа шулай урамда ятып калырга туры килде. Вообще бөтен сәхнәдәге җырларымны яңадан тергезеп, яңадан үземне аякка бастырдым мин. Әлеге вакытта безнең аерылуга 4 ел үткән. Менә 4 ел үтеп бара. Шушы вакыт эчендә мин бик күп эшләр эшләдем һәм үземнең куркуымны алып читкә куеп, җиңеп, үземне барыбер мин күп эшләр аткардым дип әйтә алам. Аллага шөкер. Шат күңеллелекне кешедә ничек сакларга?
Шот күңелле кеше генә яхшылыкны күрә аладыр ул тормышта. Шулайдыр. Менә теге хатта алда зур проблемалар торса да бит менә җиңә алмаслык. Мин аларны уйламаска тырышам. Чөнки күрше әнием шулай өйрәтте. Күрше әнием әйтә торган иде. Менә синең проблемаларың бар икән, бөтен аларыңны читкә куй. Аны юк дип хис ит. Менә ул дөрес әйткән. Чынлап та аны юк итеп хис итсәң, можно рәхәтләнеп любой эшеңне алга барып эшләргә. Әлбәттә инде кешенең бит әле холкыннан да торадыр. Кабул итә аламы ул аны, юкмы? Кемдер аны күрә ала, кемдер юк. Сез менә күрә алгансыз, Афәрин. Менә холык ирек бирмәсә нишләргә кешегә? Анда үз өстеңдә эшләргә кирәк. Чөнки үз өстеңдә эшләү кирәк. Менә мин саморазвитие дигән нәрсәне яратам. Һәр вакыт китапларда укырга тырышамын, интернетта төрле афоризмнар укырга тырышамын. Шулай ук әйтәм бит менә төрле яктан үземнең профессиямны тоже арттырам бит инде. Әле чәч белән булышам, әле тырнак белән булышам, әле әйберләр тегәм. Ул теге кешене русча әйтмәшләй отвлекать итә. Төрле проблемалардан. Шуңа үзеңнең күңелеңә нәрсә ята, шуны тырышып эшләргә маташтырырга кирәк. Сез бүгенге көндә даими үсештә һәм бу бик сөендерә. Чөнки күпләр үз өстендә эшләргә яратмый, дип әйтсәк тә дөрес булмас. Халык бераз гына ялкауланып та китте бугай шул ук заманча үсешләр, чөнки тормыш инде бөтенсә кул астында. Шулай да иратларда сезгә нинди сыйфатлар ошый да, хатын-кызларда ниндиләр ошый, ниндиләре ошамый? Иратларга килгәндә, миңа ир ат ул шын мәгънәсендә ир булыр өчен эшләп яшәргә тиеш. Эшләргә тиеш, статный булырга тиеш. Статный, кәүдәле, высокий, бик. Һәм дә әлбәттә үзенең фикерен әйтә белергә тиеш. Шул ук вакытта үзенең тормыш иптәшен, гаиләсен яклаучы булырга тиеш, саклаучы булырга тиеш. Хатын-кызлар арасында ничегрәк бәялисез әлеге сыйфатларны? Хатын-кызга килгәндә инде ана шул хатын-кыз ул бит инде баланс таба торган бит инде, гаилә учагын саклаучы. Шуңа да ир кеше әгәр дә эшләп, шундай аны карап торучы, шәп ир удаман икән, аны бер кашан да тәнкыйтьләмәйчә генә, матур гына итеп аның янында йөгереп йөреп кенә, майлап кына, аны иркәләтеп кенә, эштән матур итеп елмаеп каршы алып һәр вакыт. Һәм әлбәттә шул вакытта үзеңне распускать итәргә ярамый. Үзеңнең синең яраткан шөгылең булырга тиеш, чөнки ир атка өйдә генә утырган хатын-кыз кызык түгел. Шулай да сез гашыйк булачак кеше ул күбрәк ичке дөньясы белән матур булачакмы, әллә инде тышкы кыяфәте беләнме? Тышкы кыяфәте ичке матурлыгына туры килергә тиеш. Димәк, тегесе дә, монысы да булуы шарт. Әлбәттә. Музыкаль үсеш турында да сөйләшеп узыйк әле. Бераз гына инде сезнең шәхес үсешегезне билгеләдек, Альбина. Чынлап да сез бик кызык кеше, монда инде бәхәстә булырга мөмкин түгел. Музыкаль үсеш өчен сез нәрсәләр эшлисез? Һәр көнне үзегезнең тавышыгызны ничегрәк үстерәсез? Тренировкалар бармы? Тренировкалар минем ана шул мероприятиеларда инде ул. Туйлар, юбилейлар уже һәр көнне диярлек бит инде сезнең? Адна сайын бит инде, адна сайын. Поэтому тавыш нык итеп арып киткән вакыттар була торган, башта эшләгән вакытта. Кайтасың, тавыш юк, аяк басылмый уже, аяк моны хәтле каблукларда йөрисең. Шул хәлгә җитәсезме? Димәк, бөтен җаныгызны биреп эшлисез дигән сүз бит инде бу. 6 сәгать эчендә менә шулай хәлең бетеп кайта, но икенче көндә бит тагын туй яки юбилей була. Барыбер чыгып китәсең, тавыш булмаган җирдән килеп чыга үзеннән үзе. Менә ул утыра, шундай арый, но үзеңне кулга алып җиңе була үзеңне әйтәм бит. Димәк, инде тавыш буенча сезнең барсы да яхшы. Мин барсы да яхшы дип әйтә алмыйм, инде идеаль тавышлар юк, камиллек кавыры бар. Тавышлар юк. Мин вокалистка укымаганмын, минең хор дирижерский белемем, хор дирижер ретендә. Шуннан соң высшее образование экономика буенча алдым инде уже менеджментте. Шулай вокалга укытырмадым да, чөнки шундай итеп миңа киңәш бергәннәр вакытында синең тавышың бар, тавышыңны бозып йөрмә, укыма динләр миңа. Сиңа менә шушы җиткән дип әйттеләр. Хор дирижерский дип беткән. Бүген инде алар үзләрен шеметәләрдер ул кешеләр. Чөнки сезнең дәрәҗәләрегезне күреп. Белмим инде, ничектер, шулай да бер һәр вакыт яңа җырлар белән иҗат итәргә тырышам, әдерәк теге модасы да үзгәреп китә бит инде. Модасы үзгәргән вакытта шул яшьләрдән калышмашка тырышасың. Әлбәттә. Бүген ирешкәнегездән канәгатьме? Мин канәгатьмен, һәрбер нәрсәгә канәгать булырга тырышам, но шулай да булып китә ул шундый вакыттар. Мин моны монда өлгермәдем. Моны бу тирәне шундыйрак эшләргә кирәк иде дип үземне тәнкыйтьләп алам. Но шулай да мен әйтәм, стоп, Альбина, канәгать булырга тиешсең.
Yürekке sıymagan süyü, bu süyü bulamani. Sır bulmasa dehdi bulup canına tulamani. İhlas hislerden mama dua, yaptı jır bulup hala. Şında xebet günezine, yalqın utlarga salla. Yazlar sayın yanarada, şeşkelerge kümelle. Anları mıngnar bulup köngelinden tügelle. İhlas hislerden mama dua, yoktu jır bulup hala. Şında xebet günezine, yalqın utlarga salla. İhlas hislerden mama dua, yoktu jır bulup hala. Şında xebet günezine, yalqın utlarga salla. Әлбәттә инде иң саф, иң илаһи хисләр, хыяллар ул балачак хыяллары дип әйтә галимнәр. Сезнең балачактан килгән хыялларыгызның барысы да тормышка ашып биттеме? Әллә әле тормышка ашмаганнар да бармы? Менің әнем әйтә бит, әллә сиңа акыл утырмаган шикелле ул һаман да бит. Шуңлапмы? Мин һаман да бала күңеле белән йөрисең дип миңа әйтә. Мен әйтәм, бала күңеле белән дип мин әни сиңа бит инде барысын да сөйләмим. Барыбер да елмайып көлеп йөрсәм дә, үземнең йөрәктә ниндидер авырлыклар кичереп тә, ниндидер уйланулар алып барамын, ниндидер планнарым бар, ниндидер теге киләчәккә максатларым бар. Но барысын да сөйләп бетеп булмый бит инде. Әнине теге әрнетсә, йөрәгенә әрнетсә килмәй, чөнки алда бит инде уйлана. Шуңа, улар борчыла әлбәттә. Әлеге вакытта айырылып, ирдән айырылып кайткач дип, мен кайтмадым инде өйгә, әле Өфләрдә яшим бит инде. Барыбер да айырылгач, алар инде мине кабаттан шәп кияүгә чыгып, матур итеп гаилә башлап җибәрүемне көтәләр. Көтәләр инде әлбәттә әтияни буларак. Шуңа да Сезнең әтиянигезгә бүгенге көндә төп хыялыгыз, аларга карата булган максатларыгыз нинди? аларга нәрсә дип әйтәсең инде, менә гомер буе эшләп яшәгән әти-әниләрем, алар авыл тормышында бит инде. Аларны бер кайчанда калага күчереп алып китеп булмый. Шуңа да мин аларга тыныч кына тормыш теләр идем. Менә шул үзләренең бәләкәй корган ояларында, бер-берсенең хөрмәтендә, бер-берсенең җылы карашында без кайтканнарны көтеп, самавырларын кайнатып, матур итеп шәйләрен кайнатып, тәмле шәйләр белән безне көтеп ултырып, безнең белән күбрәк озаграк яшәсеннәр иде. Менә кайда бит ул бәхет. Әйе. Чынлап та бу бәхет. Әлбәттә инде аңлашыла, җырчы кеше ул җырлап яши, бәйрәмнәр алып барасыз, ләкин инде буш вакытларда булгалыйдыр. Альбина Килдиярова үзенең буш ял вакытларын ничек уздырырга ярата? Бармы бер инде гаилә, гореф-гадәтләрегез, традицияләрегез? Минем буш вакытым бар микән ул? Мин Әллә юкмы? Буш вакытымны эшләп узгарам. Менә минем дусларым күп бит. Әлеге вакытта мин бит инде үземнең бәләкәй генә почмагымда торамын. Чөнки урамда торып калганнан соң үземә шул почмакны алырга туры килде. Аллага шөкер дим инде, алсы тагын да күбрәк булыр әле. Шулай да теге ул бәләкәй генә почмакта бер күп эшләр эшләп булмый. Шуңа да мин теге дусларыма йөрим. Минең әхирәтләрем Аллага шөкер күп кенә. Туганнарым күп кенә. Менә мен әйтәм, шылтыратам да, мен әйтәм, эшегез бармы? Бакчада эш бармы? Мен әйтәм, мине чакырыгыз килеп. Шулай итеп чыгып китәм. Мин буш вакыт узгарга яратмыйм. Мен буш утырсам, миңа депрессия башлана. Әйе. Миңа йөгереп эшләп йөрергә кирәк. Менә холкыгыз сезнең янып тора торган холык була инде. Тик утырып торуны юк. Тик утырып булмый. Шулай да бүгенге көндә сезнең төп хыялыгыз нинди, Альбина? Төп хыялым минем гаилә корып, Әни булу. Әни булу, әйе. Әни бәхетен күрәсем килә. Күрәсегез килә. Әни бәхете күрер өчен ул баланың әтисен табарга кирәк. Һәм ул бәхетле гаилә булырга тиеш. Әйе. Миңа калса. Әлбәттә. Әлбәттә. Чөнки- Насыйп булсын чынлап. Амин, амин. Иншалла. Әйткәнегез килсен. Музыка өлкәсендә төп хыялыгыз хәзерге көндә ул нинди? Музыка өлкәсендә әлбәттә
үрләргә менергә һәм менергә инде ул. Әлеге вакытта теге тукталып калырга тигән түгел бит инде, чөнки әлеге вакытта телевидениеда алып барамын, мероприятиеларда алып барамын, җырларны да шул ук вакытта параллельно эшләп барамын. Ну, җыр дөньясына килгәндә, минем әлбәттә мәшһүр җырчыларыбыз кебек зур заллар җыеп, тамашачы сөюен яулыйсы килә. Киләчәк җырыгыз нинди булыр, Альбина? Киләчәк җырым бәхет турында булырды. Бәхет. Димәк, сез бәхет телисез, үзегезнең күңелегездә дә. Шулай килеп чыга. Әйе, менә әлеге вакытта бер җыр чыгарга тора, ул чынлап та бәхет турында. Без сезгә әлеге бәхетне телибез. Чынлап та насыйп булсын. Ни булырга да, сәхнәдә дә зур үрләр яуларга. Рәхмәт бүгенге ачыктан-ачык әңгәмә өчен. Әле шундый матур очрашулар чынлап та алга таба да насыйп булсын, Альбина. Зур рәхмәт Ильяс үзеңә, бик мәгънәле, бик матур сорауларың өчен һәм әлбәттә Майдан телевидение тамашачыларына исәнлек, саулыклар теләп калам. Исән булыгыз, бар булыгыз, яратып, сөйлеп яшәргә булсын һәммәгезгә дә. Амин, шулай булсын. Җитди үз дигәненә ирешә торган, сәнгатьнең бар якларында да үзен сынап өлгергән ханым булып чыкты ул, Альбина Килдиярова. Рәхмәт аңа бүгенге ачыктан-ачык әңгәмәне бүләк иткән өчен. Без сезнең белән хөрмәтле тамашачы, нәкъ бер атнага дип саубуллашабыз. Рәхмәт бүген безнең белән булганыгыз өчен. Сау булыгыз.